Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Жаннарына кисмәҗил. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бу дөньяда шундый кешеләр бар, җир белән күкләр арасында хакимлек иткән, сихри, аларга гына аңлашылган дулкыннарны тиз генә тоеп, тоемлап тотып алалар да, һәм аларны әлеге дулкыннарны дию янәшәдәгеләргә ямьле бер моң буларак җиткерәләр. Әнә шундый гаҗәеп сәйрәтләргә иялар. Хәзер сез экраннарда күрә алган, күптән түгел 70 яшын билгеләп үткән бүгенге тапшыру герое һичшиксез алар. Талантлы булган милләттәшләребез рәтеннән. Талантлы өстенә тыйнак, сабыр, итәгатьле, гади дә ул. Һәм шуның белән халкыбызга аеруча якын бер биектә дә. Заклап тәкъдим итеп торуның үзен кирәге дә юктыр монда. Ни бары кайчандыр хит булган, меңләгән тамашачының күңелләрен яулаган берничә җырны искә алып үтәм. Әйтмә син авыр сүз, елама, ярсыма, и Ходай исәнлек бирсен миңа, моңнар кайтсын авылга. Халык күңелен яхшы итеп якыннан аңлый алган моңлы иҗатчының җырларын татар сәхнәсенең метрлары Әлфия Авзалова, Хания Фәрхи, Айдар Галимов, Нәфкат Нигматуллин кебек йолдызлар башкаруында ишетү бәхетенә ирешкән кешеләрбез. Күңелләр яшь, чәчләр гармаган, аратырлыган кызларны, яшьлегендә урдап торган чагы, йөргәннәр гүзәл елларны. Талантлар арасындагы ихлас мөнәсәбәт, элемтәләр дөньяга ямьле матур җырлар барлыкка килүгә бер төрле этәргеч булып торалар. Үткәннәргә күз атсак, күркәм юбиляр кечкенәдән янәшәдә генә яшәгән данлы музыкант, композитор Бахти Гайсинга ошарга теләгән. Әнә шундый хыяллар йөрткән күңелендә. Һәм һич яшерми янәшәдәгеләргә дә бу хакта хәбәр салган. Искә алган композиторның хәләл җифете, тормыш иптәше, легендар җырчы Фәридә Кудашева да үз сәнгате иҗаты белән нык сокландырган аны. Ул вакытта балагына булган, тора-бара тормышында чыныклар алган Ризванны. Әлеге матур гаилә тормышта да, иҗатта да бер ямьле үрнәк булып торганнар героебызга. Искә алабыз бүген аларны бергәләп. Юбиляр героебызның үзе һәм сезнең белән дә җырлы-моңлы, сизеп, тоеп торам, күңел түрләрегездә җылы дулкыннардагы нечкә хисләр тулы тамашачы дуслары.
Инде кабаттан геройыбызга айланып килгәндә, Ирактагы уфаларны калдырып торып бүгенге Казаныбызга Ходай кушуы буенча композитор Ризван Хакимов белән безнең аралашу халыкара туган тел көнендә, февраль аеның ямьле бер мәлендә насыйпланды. Шуңа да очрашуны бар кеше дигәненең тел байлыгын үзенә топлап, китапларда уңайлап саклаучы республикабызның үзәк китапханәсендә оештырырга карар кылынды. Ризван булгач исемнәре р хәрфенә башланган сүзләр әйдәп барган әдәби әсәрләргә кагылышлы сораулардан башланып китте. Геройыбыз белән китаплар тулы үзәктә оештырылган әлеге ямьле әңгәмә. Ризванның романнар укырга вакыты кала микән? Кызыгылы җырмың тулы бу тормышында. Yo'qdir, men betdagi Marat Kabirov aytmıştı. Men повесть o'qirga da, romanlar o'qirga da vaqtim bo'lmadi. Men she'rlar yaratdim. Шын барлыктагы романнары хакында сорасак, Ризван Хакимовның ул тамашачыларга ниләр хакында сөйләп бирер алыр иде икән? Романга килгәндә romanlarım күп булды. Алар илһам гына бирәләр бит. Иҗат кешесенә илһам бирәләр, илһам истиләр. Шуларның романнары аркасында җырлар туа. Тамашачылар бит инде кызыксынучан халык, аларны кызыксындыра булса кирәк. Соңгы тапкыр нинди гүзәлкәй белән романнар язасы икән бергәләбә? Бу тормышта. 14 ел инде менә Гөлшат исемле бик матур. Benim için o bulakta, durmuş bulakada deyip aytırdım. Bek matur romanlar yazıp yatapsın. Aha, güzel hanım bizden biri de. Selam yıldığına. Selam güzel hanım. Selam. Ризванның романсларга карата, җырның менә шул төренә карата булган мөнәсәбәте белән дә кызыксыный гали. Романсларга килгәндә, операларга килгәндә, албер безнең халык күбрәк җыр белән халык җырын ярата бит. Ул авыр чакта да безнең халык өйрәнгән, авыр чакта да җырлап өйрәнгән романсларын бик аңлап бетермәгән халык күп аны. Мин үзем дә романсларны бик якын итеп кабул итә алмыйм. Операны да бит минем барлык иҗатым җырлардан тора. Ризван Хакимов халыкчан җырчы дип әйтәбез. Халыкчан композитор. Шулай бит? Халык җырласын дип язабыз без җырларыбызны. Ретро җырлар. Күңелегезгә ятышлы ретро җырлар нинди менә хәзер күз алдыгызга килә, исегезгә төшә дип әйтим. Әлфия апаларны, Илһам абыйларны тыңлап үстек бит инде. Ретро җырлардан бик күп җырларым минем күңелемә якын. Безнең Башкортстанда инде Римавый Хасанов җырлары белән үзебез үстек. Әйдә искә төшерәбез берәрсен, нинди искә төшерәбез икән? Сиңа килдем иркәм. Ничек ала сүзләре? Сиңа килдем иркәм. Бик сагынып килдем. Менә шундыйрак җырлары Римавыйның. Янәшәдә генә утыра Гөлшат Катагын бу җырларны багышларга була. Була. Бик сагынып килдем. Шундыйрак. Һәм дәвам итәбез без. Әйе. Сәяхәтне шулай бит. Әйе. Китаплар арасындагы сәяхәтне дәвам итәбез. Һәм мөхтәрәм яшьтәге күпләрнең яшьлекләрен түгәрәкләп үз эченә сыендырган җыр-моң тулы тәлинкәләр, пластинкалар тукталышына ипле генә барып җитәбез. Сүзләрендә, көйләрендә үзең язгач күз тимемсең, а? Җырларның дигән. Күз тибүгә ышанам мин, ләкин инде өйрәнеп беткәнбездер албет. Күз тибүләрдән да Инде ничә тапкыр сәхнәгә чыгалар бит, шулаймы? Көндә башта сәхнәгә чыгабыз бит инде. Дөресен әйткәндә 70% концертларыбызга бит хатын кызлар йөриләр. Аларның күз карашлары сезгә илһам гына биреп тора дисез инде. Ризван әфәнде, менә ничә җырыгыз бар, көйен дә, сүзен дә үзегез язган. Минем дөресен әйткәндә бер генә җырым. Инде Еламаясына дигән җырым, үземнең сүзләрем, үземнең музыка бит инде. Ondan mine ettiler, ya söz gine yaz, ya muzika gana yaz deyip Kompozitörler Soyuzunda aytgaç. Şunday, men baxetlimen
Карар кабул иттегез, күйгене язырга. Күйгене язырга. Мен бақытлымын, шундай шагыйрлар белән эшләй башладым. Мустай Кәримнәр белән, Ангамавый Атнабаевтар белән бер табында отырып бақытына ирештем. Мен Шарык Беккол, шундай шагыйрлар белән отырып бақытына ирештем. Алар барында монда үзегезнең шагыйрьлекне күрсәтергә дә кирәк. Юк инде. Шулай да теге җыр шәп килеп чыкты бит сезнең, ялама, ярсыма. Сен өзең гаепле барсына. Әйдәгез бергә искәчелегә тамашаларга автор үзе башкаруында. Ялама, ярсыма, сен өзең гаепле барсына. Кемгә шулай итеп мөрәҗәгать иттегез? Беренче мәхәббәткә. Мен автотранспортта укырга кеткәч, ял сайын кайтып йөридем. Авыл укыган вакытта авылны сагынып кайтасың бит инде. Аны сагынып кайтадыр. Бер кайтуга көрүп калдым да инде икенче җегет белән. Һәм шушы җыр туды. Һәм шушы җыр туды. Һәм аңа багышлап соңгы җырым булды. Аха, хөрмәтле тамашачылар, бүген иң сагышлы, иң моңлы җырларны иҗат итүче композиторларыбызның берсе Ризван Хакимов белән әңгәмә тотабыз. Киләсе соравым сезгә шундый гомуми. Барлыгы никадәр җыр иҗат иттегез икән? Бу ел инде көй дип әйтәсем килә җырларга. Мен инде Альберт Санаган бармы? Санаганым юк. 800 дә бардыр. Biz менә гомумән тамашачылар кайчан да булса китап буларак нәшр ителгән шушы җырлардан торган китапны күрә алабыз микән? Ходай исәнлек бирсә, Алла бирсә күрербез дә. Булар булса да шулай бит. Хәзер ул китаплардан укып кына теге җырларны укый торган халык бар микән? Җырларны хәзер интернетта бит. Интернет бөтен нәрсә интернетта. Яңа җырларыбызда интернет аша туып тора. Аны халык сразу ишетеп тора. Хәзер әйдәгез, күптән түгел зурлап 70 яшьлек юбилеен билгеләп үткән күркәм геройыбызга бәйләп цифр саннар белән уйнап алабыз. Үзебез белән аның бер ямьле җырын да иптәшкә алабыз. 70 булгач, 7гә тикле саный. Буйыгыз. Алдыңгылыкка ишарә иткән харчак берлегә юнәлтсәк игътибарны, биредә мондыйрак ямьле, көчле бер күзәтүгә килеп тайпыласың, дуслар. Туган иленә зур хөрмәт белән харчак караган геройыбыз, гомер-гомергә спортны үз иткән геройыбыз, моннан күп еллар элек егетләрчә ватаныбыз алдындагы бурычын үтәп, туган якларына әйләнеп кайтканда ук инде армия сафларында хезмәт итеп диюм беренче разрядлы буланы. Көчлеләргә үз иткән бокс буенча һәм тизлекне якын күргәннәрнеке булган чаңгы спортында. Әмінә иҗатка килгәндә беренче җыры аның һәммәбезгә диярлек таныш, инде бүген искә алган, меңләгән дип итеп типкән йөрәкләр заманында хит итеп кабул иткән, татарның мәхәббәтле күңелен тибрәткән Елама, ярсыма җыры була. Бирле, бирәгәйле, бирлегә бәйләп герой булган агай, күркәм музыкант абзык хакында сүз тотканда менә тагын ниләргә игътибарны юнәлтәсе килә. Әтисе бик иртә вафат булу сәбәпле, әнисенә бер үзенә гаиләдәге 7 баланы аякка бастырырга туры килә. Һәммәсе шук,
һәм барысы диярлек җырмың баянга кечкенәдән тартым булган бер туганнарны. Үзен тыңлыйбыз хәзер героебызны. Аның бу хакта җылы итеп искә алганнар. Әткәйбезне иртә ташлап китте. Фин сугышы ветераны булып, 46 яшында мәрхүм булды. Әнкәйбезне 7 баланы бер үзе тәрбияләп үстерде. Эшләп үстергән. Ул вакытта гармун алырга акчасы да булмагандан гармун юк ягы. Кешегә барып гармунда өйрәнеп йөридерик бит инде. Я әнкәй күршедән баян алып чыкса, аны сугыша абыйлар белән 5 минут син уйныйсың, 5 минут мин уйныйм. Шундый вакытлар булды. Аннан эшли башлагач инде үзебезнең эшләгән акчага гармунын да, баянын да алып үзебез инструментлар була башлады. Рәхәтләнә дә булса кирәк Ризван үз баяны булгач. Аны тир түгеп эшләгән акчасына сатып алгач, мәхәббәте аның әлеге уен коралларына көннән-көн арта. Кызыксынуы музыкаль инструмент чыгарган көй-моң музыкага карата көннән-көн үсә төшә. Һәм хәтта сөйгән ярын, җанлы мәхәббәтен үзенең булачак хатыны итеп тә, нәкъ менә шул баянда уйнарга өйрәтү, сыйныфларын ачу өчен авыл клубына укуын бетереп махсус кайткан, аның бәхетенә диярсең, Нәфисә гүзәлкәйне сайлый. Булачак данлы композитор. Ул чагында нибары хөрмәтле клуб мөдире. Соңрак инде Хакимова фамилиясын алган, әлеге уңган булган кыз, табигатьтән килгән ягымлы тавыш һәм шибәр кыяфәт иясе Нәфисә белән героебыз аерым бер музыкаль төркем, ансамбль төзеп, анда матур гына дуэт буларак озак еллар сәхнә тоталар. Дуэт. Монда да без эзләгән ямьле икелене күрергә була. Бик теләсәк. Сүз уңайыннан хәзер инде сәхнәләрнең бер ямьле шаукымы, модасына әверелгән парлап җырлауны, егет белән кыз икәүләп диюм, Башкортстанда беренчеләрдән булып Нәфисә һәм Ризван Хакимовлар тарафыннан кертелгән дип тә фикерлиләр, дөнья гизеп, күпне күреп белгәннәр. Без исә соннар белән килешкәнчә эш итүне хәзер инде бүгенге көнгә әйләнеп кайтып дәвам итәбез. Һәм чираттагы икене кабат искә алып, Ризван Хакимов янәшәсендә хәзер аның 2 кызы, яраткан кызы һәм кияүләре, оныклары барлыгы хакында хәбәр итәбез. Хәзер игътибарыгызга тәкъдим ителгән ачык йөзләрне, бәхетле гаиләне мәңгеләштергән, бергәләп төшкән фотолар моның бер төрле дәлилләре. Әти, бабай янәшәсендәге якыннары өчен хөрмәтле, чын күңелдән яраткан һәм беркемгә дә алыштыргысыз кеше ул, һичшиксез. Кызларының героебызның һәммәсенең бүгенге көндә үз матур, чын-чынлап бәхетле гаиләләре бар. Хезмәткә килгәндә Илнара финанс һәм икътисад өлкәсен сайлаган булса, Альбин исә әти-әнисе юлыннан туры атлап, мәдәният белән бәйле уку йортын тәмамлаган. Һәм зур сәхнәләрдән ешкына әтисе иҗат иткән җырларны да башкара килә. Кызганыш ки 2002 елда авария аркасында талантлы җырчы Нәфисә Хакимова вафат була. Безнең бүгенге тапшыру герое да озак вакыттан соң, тик бары күп санлы операциялар нәтиҗәсендә һәм Ходай ярдәме белән аякка баса һәм кабаттан сәхнәгә күтәрелә ала.
Нәфисә Хакимованың якты истәлеген саклау ниятеннән, тапшыру героеның игелекле теләгеннән чыгып, аның кул астында талантлы җитәкчелегендә эшләп килүче ансамбль Зак еллар Нәфисә исемен йөртә. Әнә шулай йолдызлары күркәм кешенең балкый бирә. Сәхнәдәшләре сүрелдермиләр әлеге ямьле утларны. Көчле нык эшлегә килгәндә, биографик мәгълүматларга таянып, монда без героебызның ныклап сәнгать, иҗат белән шөгыльләнгәнче тормыш юлында 3 төрле һөнәр иясе булып торганын күзәтә алабыз. Һәр уңышны үз көче белән якынайтучы тырыш булган героебызга заманында фатир алучы максатыннан чыгып, сантехник һәм вакытлыча автослесарь вазифаларында башкарырга насыйбы килә. Тагы инде бераз соңрак Башкорт дәүләт университетының татар филологиясе факультетында белем алып, чүттән генә педагог булмый кала. Телләр белгече, хөрмәтләргә лаеклы һөнәр иясе, укытучы. Моңа өстәп эшле белән бәйле эзләнүләребездә җырлы гомер юлында Ризван әфәнде 3 сүзләр авторы. Җыр язучы шагыйрьләр белән күбесенчә диюм иҗади хезмәттәшлек иткәнен ачыкладык. Иң әүвәл аның тормышында кулларына каләм алган, җыр сәнгатенә битараф булмаган талантлы шагыйрь Валид Илембетов очрый төшә. Соңрак һәр шигыре җырга тартынып, көйгә чакырып торган Рамил әфәнде Шурагулов бүләк итеп бирелә Ходай Тәгалә тарафыннан үзенә. Бергәләп иҗат итүләре аларның татар халкын күпме безне моңландырып, моңларга тирбәтеп, бәхетле итүгә китергәндер. Һәм ниһаять инде күп еллар бергәләшеп иҗат итүче кабатланмас киң кырлы шәхес Марат Кабиров якыная үзенә, моңлы хисләрнең түренә. Әлеге шагыйрь белән бергәләшеп, әллә 300-гә якын җыр чыгарганнар ди шунда. Субханалла. Аптырарсың. Хәтта монда да без эзләгән ямьле эшле бар дуслар. Тыңлап узыйк әле. Әйдәгез. Искә алган йөзләрдән тик берсен генә булса да, авыз итик, су сибеп, тир түгеп, моң шәшеп, ихлас йөрәкләр җылысын бөркеп үстергән кеше дигәненең меңнәренең күңелләрен яулый алган сихри көйле татлы җимешләр. Дөньялар нинди булса да, барышыларга кала. Сабырлыкларын сынганында, аккан суларга кара. Сабырлыгыңны сындырма, аккан суларга кара. Никадәр авыр булса да, калын суюын таба. Һәм тапшыру герой белән бәйле янәшәбездәге тагы бер ямьле күзәтү дуслар. Бүләкләрне бу дөньяда белгәнебезчә, шатлансын, сөенсен дип алучысы берәр төрле кирәк ярак, кыйммәтле яки матур әйбер. Соңгы елларда кайчагында акчалата да тапшыралар. Сәләтле героебыз гына тормыш юлында атларын да бүләк иткәннәр, хөрмәт йөзеннән. 3 тапкыр насыйп була мондый итеп үзен зурлаулар. Героебыз белән бәйле бүләккә ат сәхнәсен күптәнге 1995 елларны искә алып күз алдыбыз хәзер. Дилбергәләрне кулларга алырга сез әзерме тамашачы? Тәвәккәл героебыз белән без әзер. Бүгенге көндә дөнья бик авыр, бензин дә юк. Авылга кайткач, тузан туздырып машина белән йөрмәс өчен колхозчылар, авылдашлар аңарга кичкенә генә бүләк, бер шаптар ат бүләк итәргә тәкъдим иттеләр. Рөхсәт итегез, аны да бүген тапшырырга. Монысы рүлләре. Эштән соң дүртне һәммәбез белә. Алары да Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Башкортстанның халык артисты Ризван Хакимовның биографиясендә җитәрлек. Беренчедән күрше республиканың күп санлы талантлы шәхесләрен үстергән, кошлардай очарга канатларын һәм көч биргән 4 илле районында дөньяга килгән. Бүгенге көндә Ризван әфәнденең 4 оныгы бар янәшәсендә.
Әнә шулай күп тапкырлар яраткан бабай да булгандыгын аның исегезгә төшерәм. Ә менә бишле белән без бераз хәйләкәррәк шитергә булдык. Һәм хәзер сезнең белән бергәләп, геройбыз кул астында үскән, аның белән эшләгән кайчандыр, иҗат иткән, һәм үзләре дә инде популярлык яулаган, халкыбыз яратып чыгышларын кабул иткән талант иясен искә төшерәбез. Бу хакта сөйләшүләр һәм таләпчән тамашачылар тарафыннан иҗаты нык бишлегә бәйләнгән геройыбызның тормыш һәм сәхнә юллары буйлап бергәләшеп алга атлаулар телевизор караучыларны Казаннан Казанга тапшыруның киләсе чыгарылышында көтә. Янәдән ямьле матур очрашуларга кадәр.